Гомерлер үтәй икән ул, үтте дә китә икән. Яшьлектәге кайнар хисләр бик азга җитә икән. Гомерләр үтә икән ул, яна да бетә икән. Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Гомерләр үтә икән ул, яна да бетә икән. Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Гомерләр үтә икән ул, бәгырне үтә икән. Сөюеңне кем көтәр соң, түземе җитәр микән? Гомерләр үтә икән ул, яна да бетә икән. Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Гомерләр үтә икән ул, яна да бетә икән. Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Күңелләр генә һаман да нәрсәдер көтә икән. Нәрсәдер көтә икән.